Тапшырының алдағы құтлар сәләмен біз Николаевка районы Зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ильясов Рәшит Абдулсамат улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Айша, балалары Әлфия, Хамза, Фатыма, Рафаил, Сәүбән, Гөлнара, оныклары Султан, Өмәр, Али, Ильяс, Динә, Амина, Мөхәммәд котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез, кадерле тормыш иптәшем, Газизәткәебез 1958 елның 5 сентябрендә 5 балалы гаиләдә өченчесе булып якты дөньяга аваз сала. 41 ел элек карлы буранлы гыйрвар айында әниебез Айша Мирали кызы белән бик матур гаиләләрен кырып җибәргәннәр. Олы мәхәббәт җимешләре булып 3 балалары, кызлар Әлфия, Фатыма, уллары Сәүбән якты дөньяга туганбыз. Икәү тырышлык куеп, алар безне чын кешеләр итеп тәрбияләп, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Яраткан тормыш иптәшем, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисене тантана итә. Хәтердәме, нинди яшьләр идек? Язмышлардан көттек барысын. Бер көн килеп, олыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чабып үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде бала аныкларың рәхмәт укып дуга кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә, шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанышы, җитәрлек ул булды барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм. Безгә терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парым итеп язмышка. Яраткан әткәебез, иң кадерле бабакаебыз. Бүген юбилей көнендә нинди сүзләр табарга да аптыранып торабыз. Иң матур дөньяда булган сүзләрнең тагы да күрклеләренә лаек син. Без балаларыңның син иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп, өреп, сөеп кенә үстердең. Бер кайчан да без берни дә кирәксенмәдек. Хезмәттә дә син бик тырыш, бик уңган, хөрмәт ителгән шәхес булдың. Гомере буе син машина йөртүче булып эшләп килдең. Әткәебез, күз нурыбыз, гафу ит безне. Әгәр борчулар китереп, сине ялгыш кына рәнҗеткән булсак, һәр хатабызда да без синең сыман сабыр булырга тырыштык. Синнән үрнәк алып, сынмый, яңадан торып басып алга атладык. Алда да без ышандырабыз синең горурлык булып торырга. Аныкларың сине яратып, шулай ук Алла бирсә, шатландырып торырлар. Әтиемнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер иратта бар хатын-кыз көчлерәк тоеп яшәр иде димен рәхәттә. Сабыр хылык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиемә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшим мин. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланам, әти, яшермим. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтемне әйтеп газиз кешем, башым иям синең каршыңда. Хөрмәтле Рәшит Абдулсаматович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Синең эзләр дәшә безне олы юлларга.
Yazmışыбыз бүләге зиннәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти. Барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Өебезнең үзәге синнәти, гаиләбезнең йөрәге синнәти. Барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти. Барыбызның терәге синнәти, язмышыбыз бүләге синнәти.